эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. 2023 елда безнең Ишегалды республика программасы буенча территорияләрне яңарту дәвам итәчәк. Әлмәтләр исә башкарылган эшләргә нинди бәя бирә? Балалар мәйданчыгындагы ком, иске эскәмияләр, чүп савыты булмау программаның уңай һәм тискәре яклары. Һәркем ярдәм кулы сузам. Волонтерлар, эшче яшьләр, студентлар, чик сакчылары бердәмлеге һәм гади халык үз көрәшләре өчен гуманитар йөк җыйды. Тартмаларны кемнәр алачак һәм игелекле эштә ничек катнашып була? Соңгы юл, соңгы тукталыш. Экспонатлардан чәчләр үрә тора. Зәр студентлары юл транспорт һәлакәтләрендә зыян күргән машиналар зираты буенча шомлы экскурсияга эләкте. Киләсе 2023 елда безнең Ишегалды проекты кысаларында Әлмәттә 70-тән артык территорияны төзекләндергә планлаштыралар. Мәҗбүри эшләр исемлегенә җәяүле һәм машина юлларында асфальт яңарту, уен һәм спорт урыннары, яктырткычлар һәм каты көнкүреш калдыклары өчен мәйданчыклар булдыру керә. Программа республикада 2020 елда гамәлгә ашырыла башлады. Беренче елда кайбер йортларда яшәүчеләр фикеренчә хилафлыклар күзәтелгән. Халык нәрсәдән канәгать түгел? Это была вот эта вся полностью территория двора. Екатерина Скарликова хаманың 20-гә якын күршесенә яңа Ишегалдын 2020 елда тапшыралар. Ленин урамындагы 25-нче йорт Әлмәтнең иң өлкән йортларыннан санала. Шуңа күрә программага ул беренчеләрдән булып кертелә. Екатерина биредә 9 ел яшим, ләкин 80-нче елларда Ишегалды нинди булганын сөйләп бирә ала. Раньше здесь жили. Биредә минем әби-бабам яшәдем. Элек бу Ишегалды уңайлы төзекләндерелгән идем. Тирә-як яшеллектә утырдым. Бу йортка без 2013 елда күчендек. В 2013 году. Буш урынга шәхси секторда яшәүчеләр агачлар утырткан. Екатерина аларга моның өчен бик рәхмәтлем. Әмма төзүчеләргә рәхмәт әйтә алмыйм. Чөнки эшчеләр бер төрле вәгъдә биреп территорияны бөтенләй башкача үзгәрткәннәр. Беренчедән, ханым сүзләренчә, машина урыннары киңәйтелергә тиеш булган, тик өстәмә урыннар барлыкка килмәгән. Икенчедән, брусчатка җәелгән территориягә асфальт салганнар. Өченчедән, балалар мәйданчыгын ком белән каплаганнар. Дүртенчедән, иске эскәмияләр һәм чүп савыты гомумән юк. Екатерина Скарликова безнең Ишегалды программасына бары тик яктырткычлар өчен генә рәхмәтен белдерә ала. Тормыш иптәше белән бергә ханым Пушкин урамындагы 30-нчы йорт Ишегалдына яшәүчеләр белән очрашуга килгән. Анда әти-әниләре фатиры урнашкан. Гаиләм 2020 елдагы хилафлыклар 2023 елда кабатланмас дигән өметтә кала. Нәкъ менә 2020 елда президент программасы беренче тапкыр тормышка ашырыла башлый. Билгеле хаталар да ясала. Мәсәлән, акча лимитым көч-хәл белән мәҗбүри эшләрне башкарырга җитә торган булган. Иң кыйммәтлесем асфальт белән бәйле эшләр. Программаны тормышка ашыру турындагы сораулар ел әйләнәсе күтәрелә. 2023 елга Әлмәттә 70-тән артык территорияны төзекләндерү планлаштырыла. Резина өслек бик кыйммәткә төшәм, шуңа күрә мәйданчыкларга ком салынам. Ләкин халыкка бу ошамый. Чөнки ком Ишегалды буйлап таралам. Аннан соң чүпле комны балалар мәйданчыгына кабаттан Ишегалды җыштыручылары кайтара. Екатерина Скарликова стажлы мөгаллим һәм иң яхшысы балаларга дигән принципка таянып эш итәм. Беренче чиратта ул киләчәк буынны уйлап шикаятьләр белдерә. Планнар башта ук җиренә җиткереп үтәлергә тиеш дип саный ханым. Шул очракта гына төрле инстанцияләр буенча йөрергә туры килмәячәк. Әлмәттә Камил Нигъматуллинны соңгы юлга озату митинги узды. Шәһәрнең мактаулы гражданине ТАССР һәм РСФСРның атказанган төзүчесе 94 яшендә вафат булды. Камил Шәһрисламович үз һөнәренә гомере буе тугры калган. Нәкъ менә аның куллары белән Әлмәтнең беренче йортлары, торак кварталлары һәм социаль объектлары, балалар бакчалары, мәктәпләр сафка баскан. Төзелеш тармагы ветеранын искә алырга башкарма комитет, Татнефть компаниясе вәкилләре, якыннары һәм элеккеге хезмәттәшләре җыелган иде. Лениногорскидан махсус операциядә катнашучы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәмнең икенче партиясе озатылды. Йөкне үзебезнекләр өчен тегәбез дип исемләнгән телеграм-канал ярдәмендә берләшкән шәхси эшмәкәрләр оешмалар туплады. Төркемгә 1700-дән артык кеше кушылган. Шул рәвешле уртак тырышлык белән чираттагы гуманитар ярдәм тулы машинаны солдатларга озату насыйп булды. Сугышчыларга гуманитар ярдәм җибәрүдә волонтерлар Лениногорск нефть-газ чыгару идарәсенең эшче яшьләр активистлары, яшьләр үзәге, студентлар лигасы вәкилләре катнашты. Барлыгы 50-дән артык волонтер ярдәм кулы сузды. Лениногорск чик сакчылары берлеге транспорт белән тәэмин итте. Чираттагы гуманитар йөк белән шәхси гигиена чаралары, дарулар, памперслар, биләүселәр җибәрелде. Ярдәмчеләр машинага азык-төлек тартмаларын төяде. Аларга балык консервлары, тушенка, тәм-томнар, бал, тиз әзерләнә торган ашлар
салынган. Сугышчыларга шулай ук җылы киемнәр дә озатылды. Оек башлар, толстовка, балаклава, эчке кием, җылытылган резин итекләр, берслар һәм тышкы киемнәрне үзебезнекеләр өчен тегәбез Telegram каналы әзерләгән. Үзебезнекеләр өчен тегәбез төркеме гуманитар ярдәмне ике юнәлештә фронттагы хәрбиләргә һәм Казанда өйрәнүләр үтүче мобилизацияләнгән ир-егетләргә җыя. Бу партия турыдан-туры фронтка китте. Аны мотоукчылар һәм алга батальоны үзара бүлешәчәк. Теләгән һәркем гуманитар ярдәм җыюда катнаша ала. Кием салым һәм азык-төлекләрне Садриев урамы 23-137 фатир адресы буенча китергә мөмкин. Дарулар арасыннан бигрәк тә авыртуны басучы, температураны төшерүче һәм ашказанын дәвалаганда кулланыла торган препаратлар сорала. Контейнерларда консервлар, тиз пешә торган аш һәм пюре дә китергә мөмкин. Барлык кирәкле мәгълүматны Альбина Зариповадан белешеп була. Аның белән элемтәгә экраннарда күргән номер буенча кирип була. Баулы районының 49 гаиләсе мобилизацияләнгән туганнары янына барып кайтты. Баулы район җитәкчелеге алар өчен 3 автобус бүлеп бирде. Шуларның берсе Казан танк училищесы полигонына, икесе Казан экспога юнәлде. Безнең иҗат төркеме дә хәрбиләр белән аралашты һәм туганнары белән очрашу шатлыгын уртаклашты. Мы автобусы на полупустые сделали, чтобы могли сюда зайти, каждый, посидеть, пообщаться. Баулы районы башлыгы Ильяс Гызаиров Казанга барыр алдыннан иң элек мобилизацияләнгән егетләрнең туганнары белән аралашты. Казан экспода өйрәнүләр узучы хәрбиләр белән очрашу парковкада үтте. Рүзил Хафизов янына Мортаза авылыннан зур гаиләсе килгән. Туганнары арасында егетнең сөйгән кызы да бар. Быел яшьләр туй ясарга хыялланганнар, ләкин Рүзилгә хәрби хезмәткә чакыру хаты килә. Егетләрнең якыннары очрашуда туры шартлары турында кызыксына, кәефләрен сорый. Баулыда яшәүче Ирина Коксялова улына күз яшьләрен күрсәтмәскә тырышам. Аның белән очрашуны ханым озак көткән. 31 яшьлек Владислав чакыру алгач, шикләр тумады. Чакыралар икән, димәк барырга кирәк дигән карарга килә. Ул элемтә гаскәрләрендә, Владикавказда, соңрак Әрмәнстанда хезмәт иткән. 39 яшьлек кече сержант Игорь Яковлев бары тик җиңү белән кайтырга ниятленә. Аның белән очрашуга Потап-Тумбар авылыннан абыйсы Геннадий һәм аның хатыны Русланы килгән. Туганнары белән аралашу өчен 3 сәгать чамасы вакыт бирелде. Зей студентларына аварияләрдә зыян күргән автомобильләрне күрсәттеләр. Үзенчәлекле күргәзмә юл хәрәкәтендә катнашучыларга, җәяүлегә дә, машина йөртүчегә дә юлда һәрвакыт игътибарлы булырга кирәклеген искә төшерергә тиеш. Махсус туталышта Адилә Бурханова булды. Юл хәрәкәтенең иң актив катнашучылары әле кичә генә машина йөртү таныклыгы алган яшьләр өчен экскурсия бара. Зей политехник колледж студентларын юл хәрәкәтеннән соң махсус стоянкага урнаштырылган автомобильләр белән белгеч таныштыра. Ел саен ноябрь аеның 3нче якшәмбесе юл хәрәкәте корбаннарын искә алу көне буларак билгеләп үтелә. Стоянкага авариядан соң китерелгән машина һәм мотоцикллардан башлап исерек хәлдә идарә иткән юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас бозган машина йөртүчеләрнең техникалары да бар. Юлларда әһәмиятле булырга, игътибарлы булырга һәм юл хәрәкәтеннән соң күргән җимерек машиналар, бәрелгән машиналар бик авыр булды карарга һәм шул юлларда игътибарлы юл чыкканда барырга кирәк. Агымдагы елда Зей юлларында 33 юл транспорт һәлакәте булган. Шуның өчесендә кеше гомере өзелеп, 47 кеше яраланган. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәт укучылары җирле полиция бүлегендә кунак булды. Очрашу нәфрәт һәм ксенофобия безгә юлдаш түгел акциясе кысаларында узды. Балалар хокук саклау органнары хезмәткәрләре эше белән танышты. Тарих музеенда экскурсия үтте һәм тоткыннарны тоту урыннарын карады. 4 аяклы полицейский немец овчаркасы Оскар белән очрашу яшүсмерләр өчен аеруча зур тәэсир калдырды. Йомшак хезмәттәш турында 16нчы мәктәп укучыларына һәм балалар спорт мәктәбе тәрбияләүчеләренә кинолог Алсу Халикова сөйләде. Кыз сүзләренчә, Оскар инде 2 ел Эчке эшләр министрлыгында хезмәт куя. Җинаятьчеләрне суд залына алып бара торган конвойны озата. Әлмәт полициясе ветераннар советы рәисе Рәшит Ярмиев укучыларга эчке эшләр органнары тарихын сөйләде. Экскурсия балаларга хокук сакчыларының эшен эчтән күрергә мөмкинлек бирде. Әлмәттә үткән тхэквондо беренчелеге 150дән артык яшь спортчыны җыйды. Районның ачык турниры Мира спорт комплексында узды. Онда Әлмәт көрәшчеләрен исәпкә алмыйча Татарстанның 7 районы һәм Ижаудан килгән командалар очрашты. Ярышларда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Тренерлар арасында дулкынлану аеруча сизелә. Нәни спортчылар иңнәр исеме өчен көрәшкән мәлдә аларның остазлары үзләренең ярышларын искә алды. Тхэквондо иң кызыклы спорт төрләренең берсе генә түгел, аны югары технологияле дип тә атарга була.
Кадрларда үзгә сәламләү. Шулай итеп, өстәл яныннан китмичә генә хөкемдарлар спортчыларның киемнәрен тикшерә. Махсус экипировка һәр һөҗүмне теркәп барырга ярдәм итә. Фиксацияләү системасын беркем дә алдый алмаячак. Әлмәт районында тхэквондо буенча ачык турнир 3нче ел үткәрелә. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, быел иң аз катнашучы 150 спортчы теркәлгән. Сәбәбе гади. Жарыш бара Самарский областьта, Сызрында. Шуңа күбесе спортсменлар китте шунда. Ә булачак чемпионнарның ата-аналары иң тугры җанатарлар. Аларны тренерлар штабының тулы хокуклы әгъзалары дип атарга мөмкин. Әти-әниләр балаларын бер мизгелгә дә калдырмаска тырыша. Берәүләр рухларын күтәрә, икенчеләре киенергә ярдәм итә. Барлыгы 34 медаль уйнатылды. Шуның 3 алтынын, 2 көмешен һәм 6 бронзасын Әлмәт спортчылары яулады. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.